Mine balanı 35 minut mektepke bardım. 35 minut özüm abradını kaytdım, kirlap pişip. Yaŋa yurtlarını tizegenler, eolar yanında mektep sala bilmegenler dip kürsene Rezide Nuriyeva. Kün sayın 1-nji sınıfta okuşu ınığın Malinovka trak kompleksinden 183-nji gimnaziyege yurtte. Kün matur şaqta jeyew, yaŋğır salkınlarda şığımlar bilen. Yaqın terebistelerde yaşawşı balalarını mektep avtobusu yurtte iken. Ämme bu tuqtalıştan ul bir kimni de utırtmay, şünki tuqtarğa yaramay. Avtobus şkolnıy vrodi jiberdiler. Ne tuqtatırğa yaramay. Мында, потому что автобусның стоянкасы юк, теге покрытие, покрытие юк. Мында пешеходная дорожка да юк, как переходить. В любом случае же будут переходить. Мне тагын шундый сурау, они шлепсин алайса, без городской транспортка, мне мында 46-нчы автобусга китеребез, балаларны утыртабыз. А почему школьный автобус не тут отрываемся, манда? Микрорайон Зур, восточный тракт массива Тукталышынан, Янашадагы Малиновка комплексынан гына да 1100 гаиле файдалана. Кимінде 3 кишілік гаиле болса да 3500 киши деген сөз. Тукталыш тиклендирилмеген, илме тактадан кала мында бирни юк. Жемегат транспортына утыру үчүн жеүлүлөр кишүү белгиси болмаган юл аша чыгуу да миң беле. Аны отлап түгел йыгыры бузалар. Юл начар, юлна чыгып болмой, шабып чыгабыз. Я ашлар каплап тора, юлны чыгып болмый. Я проживаю здесь с 85-го года. Мин мында 1985-нче елдан бирле яшим. Тукталыш мәсьәләсе бик кискен тора. Хакимият органнарына күптән мөрәҗәгать иттек. Асфальт җәйделәр, ә тукталышын ясамадылар. Моннан безгә кыска юл. Мында баланы мин бер үзе мин эштә булганда, йөрмештә. Дәвенисе илтә алмый, ел үзекләй йөри. Аңар бик читтән моннан чыгып булмый, тротуар юк. Ничек кайта, ничек бара. Потому что машиналар мында туктамыйдыр, йөрип торыйлар. Да пешеходный переход юк мәктәпкә. Җәмәгать транспорты тукталышына җирле халык әлегә менә шушы сукмак буйлап йөри. Бүген көн яңгырсыз һәм моннан узырлык әле. Ә менә язгы, көзге пышырактан, бигрәк тә кышкы карлы буранлы көннәрдә әлеге сукмак бөтенләй юкка чыга дисәк тә була. Шуңа күрә кешеләргә автомобиль юлы буйлап йөрергә туры килә. Тротуар җәяүлеләр кишүү булмау, тукталышның циклендирилмәвен, әтиәниләр инде ничә еллар халык контроле ашык казан порталларына яза, район хакимиятләренә мөрәҗәгать иткән. Комиссар Габишев урамыз Совет һәм Идел буе районнары шигендә булгач, бу мәсьәләдә алар бер-берсенә сылтыды җирле халык. Тукталышның кайчан ясаласын без дә район башкарма комитетыннан сорадык. Данный объект тоже был включен в данную программу. Быйыл районда урам юл шелтерләренең 27 объекты цикләндерелә. Бу урында быйылгы программага кертелгән иде. Тик Зур Казан, Быжрасы, Үзәк Салмашы урамнары кебек проектларга өстәмә чыгымнар таләп итү сәбәпле программада үзгәрешләр булды. Тукталышны 2023 елда цикләндерү өчен бар көчебезне куячак. Мы приложим максимальные усилия, чтобы выполнить ремонт на данном участке в следующем году. Цикләндерелгән очракта биредә павильон, тротуар, тиешле таләпләргә туры килә торган транспорт тукталышы урыны да булачак. Әлегә үзләренең хокукларын бозалар дип санаган халык прокуратурага хат юллаган. Прокуратура Приволжского района город Казани. Казанның Идел буе прокуратурасына Совет районы прокуратурасы аша Малиновка трак комплексының күп фатирлы йортларында яшәүчеләрдән коллектив мөрәҗәгать килде. Ул җәмәгать транспорты тукталышын цикләндерүгә кагылышлы. Әлеге фактны район прокуратурасы тикшерә. Аның нәтиҗәләре буенча тиешле чаралар күреләчәк. Прокуратура районы проводит соответствующую проверку, по результатам которой будут решен вопрос о принятии соответствующих мер прокурорского реагирования. Шәһәрнең мәгариф бүлегендә әйтүләренчә, мәктәп автобусы чыннан да бу урам буйлап уза. 183-нче гимназиягә ул 80 баланы илтә. Әмма бу тукталыштан укучыларны утырту каралмаган. Чөнки балаларны куркынычсыз йөртү илтеп куюны эштерү өчен мөмкинлекләр юк. Моны ЮХИДИ күзәтеп тора диләр. Димәк, балаларга әлегә карлы, буранлы, караңгы көннәрдә дә мәктәпкә җәяү йөрисе дә йөрисе. Рания Абдрахманова, Гадил Миндубаев, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.